Бода яшәүче 67 яшьлек ир җир шары тирәле йөгерергә хыяллана. Аз гына 2000 километрдан артык. Марафончы Анатолий Мулеев озак еллар Оренбургта яшәде. Йөгереш белән 17 ел шөгыльләнә. Безнең хәбәрчебез аны йөгерешче чираттагы чакрымнарны кайтарганда каршы алды. Пенсионер Анатолий Мулеевның һәр иртәсе йөгерү маршрутын билгеләүдән башлана. Ул Буа шәһәренең барлык урамнарында йөгереп чыккан инде. Бирәк тә Норатлык урманы буйлап йөгергә ярата. Спортчы яхшы туклана, углеводларга өстенлек бирә. Финики, изюмы, у меня вот это все спортивные вот эти вот. Хөрмә, йөзем, башка җимешләр ашыйм. Калорияле спортчыга кирәкле ашамлыклар. Организмга кирен кешеләргә туры килә бит. Нагрузка очень. Анатолий Владимирович йөгереш белән 2005 елда шөгыльләнә башлый. Буага күченеп килә. Биредә йөгерергә яратучы дусларын да таба. Стартка бергәләп чыгалар. Сначала начали мы по 10 километров ездить. Башта 10 чакрымга йөгерде. Казанда Ульяновскида ярышларда катнашты. Аннары ярым марафонга, соңрак тулы марафон дистанциясендә йөгерүгә күчтем. Пенсионер 17 елда 38 мең чакрымга якын араны йөгереп узган. 15 рәсми марафонда катнашкан. Яшәрәк чакта 42 чакрым араны 3 сәгать ярымда узса, хәзер 5 сәгать кирәк. Үз алдына җир шарын әйләнеп узган кадәр араны йөгерү бурычын куйган. Бу 40 мең чакрымга якын. Это мне 15 месяцев, если здоровье позволит. Бу максатыма ирешү өчен 15 ай вакыт кирәк. Сәламәтлек мөмкинлек бирсә, 15 айдан планетаны әйләнеп узармын дип уйлыйм. Бу минем спорт проектым. Вот, это моя... Анатолий Мулеев хәзергә бер үзе генә йөгерә. Аңа кушылырга теләүчеләрне йөгерү күнекмәләренә өйрәтергә әзер. Марафончының киңәше башта кыска араларда йөгерергә, акырлап дистанцияны арттырырга кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.